Сәлам дуслар. Мин Дилә Мөбәрәкшина һәм мин сезгә ничек итеп тапталган темага мәкалә язарга кирәклеген өйрәтермен. Шундый лайфхак. Без барыбыз да уйлыйбыз, менә бит инде бу темага бөтен кешегә язды. Бу бит инде тапталган тема. Мин әгәр дә яза башласам бу темага нәкъ шул фикерләр әйтеләчәк бит инде. Моның язуның мәгънәсе юк дип уйлый. Шәхсән мин дә шулай уйлыйм. Әмма бу турыда шулай өстән генә фикер йөртергә кирәк түгел. Асылда бу ялгыш фикер икән. Моның ялгыш фикер икәнлеген мин үземнең мисалымда аңлатып үтәрмен. Менә мондый фикер китерәсем килә. Бер юлы безгә әдәби әсәрләр укырга куштылар. Без барыбыз да укыйбыз аны мәктәптә дә, университетта да, әйме? Ләкин мин укыганда бер детальга игътибар иттем. Ул да булса Фатих Әмирханның Фәтхулла хәзрәт дигән әсәре иде ул. Без аны барыбыз да мәктәптә укыган. Уллар да, өлкәннәр дә, ул бит инде аның язылганына 100 елдан артык. Вакыт узган, шулай бит. Һәм шушы әсәрне күпме буын укыган дип әйтсәк тә була, әмма бер детальга алар игътибар итеп бетермәгәннәр булып чыкты. Ул да булса язучының, бу очракта Фатих Әмирханның алдан телефоннарның, видео элемтәнең, оча торган вертолетларның алдан әйткән, фаразлаган булуы. Моны мин нәкъ менә укыганда ук игътибар иттем һәм очраклы гына үземнең редакторыма Рәмис Алатыповка әйтергә булдым. Ул язырга тәкъдим итте бу темага. Әлбәттә, башта мин имтиханнарны бирдем. Шуннан соң җиң сызганып бу темага алындым, бу темага кирештем. Һәм беләсезме нәрсә? Иң кызыгы. Менә бу ул әйткән, бу язучы әйткән, фаразлаган детальләр асылда башка язучылар, башка милләт язучыларыннан алданрак, күпкә алданрак әйтелгәне булып чыкты. Моны мин ничек тикшердем? Гади усул белән барыбыз да белә торган Яндекс, Google эзләгечләре, поисковиклары аша тотасыз да язасыз. Беренче вертолет кайчан барлыкка килгән? Беренче кесә телефоны кайчан барлыкка килгән? Һәм аны кем алдан әйткән булган? Һәм менә шушы фактларны ачыклап бетереп, мин материал әзерләдем һәм материал әзерләгәндә әлбәттә ки безнең татар галимнәренең фикерләренә дә тайнырга булдым. Алардан фикер сораганда, алар миңа булай дип аңлатты. Татар әдәбиятында менә мондый фаразлау ул асылда татарның артта калганлыгына игътибар итү. Монда беренче планга чыккан дип әйтеп аңлаттылар. Менә мондый әйберләрне фаразларга ул аны алдынгы беренче планга чыгарга теләмәгән дип бәя бирделәр. Шундый фикердә калдылар безнең галимнәребез. Һәм әлбәттә менә мондый детальләргә игътибар итү алар өчен дә шок булды. Алар шок хәлендә калдылар. Без бит моңа игътибар итмәгәнбез, моны алга чыгармаганбыз дип әйттеләр. Һәм күрәсезме? Шуны язып чыгуга бөтен татар дөньясы кузгалды дип әйтсәк тә була. Бу тема турында сөйләргә телевидениегә чакырдылар. Бу теманы күп кеше кызыксынып укыды һәм бу теманы мин Мәскәүгә тәкъдим итәргә булдым. Мәскәүнең журналистлар берлеге бу теманы аерып алып, миңа инде аның язылу процессын, ничек аны күреп алганымны турында язырга тәкъдим итте. Һәм ни могҗиза, үзләренең журналында бастырып та чыгарды. Менә күрәсезме? Нинди бер кичкенә генә деталь һәм аны күрә белеп, аны үстереп, без инде тапталган тема дип уйлаган теманы халыкка чыгара алдык. Гаҗәп. Икенче очракны мин шулай ук үземнең мисалымнан китерәсем килә. Барыбыз да белә, безнең татар теле һәм әдәбиятыннан халыкара олимпиада ел саен үткәрелеп килә. Һәм инде мин аеруча игътибар бирәм татар телен өйрәнгән, бирәк тә үзлегеннән өйрәнгән чит ил кешеләренә, яисә читтә торган милләттәшләребезгә.
Алар ел сайын катнашырга дип килә. Ел сайын яңа дуслар табалар, аралашалар, Казан белән, Татарстан белән танышалар. Һәм шундый очрак минем узган ел гына булды. Миңа көтмәгәндә, уйламаганда шалтыраттылар. Менә Япон малае Бөек Британиядан килде, Олимпиадада катнашачак. Сиңа аның белән бергә йөрергә туры киләчәк, аңа экскурсия уздыр әле дип, Казан буйлап. Мин бик рәхәтләнеп, әлбәттә, ризалаштым, һәм ул да булса Чихиро Тагучи иде. Һәм аның белән бергәләп Казан урамнары буйлап йөрдек. Йөреп кенә калмадык. Мәйтәм, Чихиро, әйдәле, минем эшкә дә кереп чыгыйк әле. Синең белән аралашасым, әңгәмә уздырасым килә дидем. Ул әлбәттә ризалашты, ул минем дустым кебек иде. Хәтта мин аның белән таныш булмасам да, мин аның белән шул ук минутта, шул ук мизгелдә чын якын дустым кебек аралашып киттем, бик якыннан. Әлбәттә, бөтен кеше редакциядә ризалашты, тиз генә барысын да оештырдылар, һәм минем инде әңгәмә әзер иде. Шулай итеп, япон малаебыз татар телен өйрәнгән, Бөек Британиядан килгән япон малаебыз Олимпиада үткәч гран-при иясе булып чыкты. Менә шундый очраклы гына моментлар, мизгелләрне тота белеп, аларны күрә белеп, аларны дөньяга чыгара белергә, танытырга, күрә белергә кирәк дип әйтәсем килә. Дөньягызга, тирә-ягыгызга, мөхитегезгә игътибар итегез. Аяк астында яткан темалар. Сез аралашып йөри торган дустыгыз бәлки ниндидер бер ачыш ясыйдыр, ниндидер бер сезгә билгеле булмаган факт әйтер. Сез бу турыда, белмим, искә генә, бәлки игътибарга гына алмыйсыздыр. Менә шундый вак, бер карасаң гадәти детальләргә игътибар итәргә, аларны күрә белергә кирәк. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минем каналга язылыгыз.